ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән иксез-чиксез ризыкларны биреп тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмедләребез, сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез, юлбашчыбыз, җитәкчебез, үрнәгебез булган Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Тәгалә шушы җомгаларда ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, тормышыбызда Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзләре белән, аятлары белән гамәл кылып, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисләре белән аның сөннәтенә таянып тормышларыбызны алып барырга Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз Я әйюһәлләзина аману иза нудия лиссалати мин яумил җумъати фасау иля зикриллаһ Вәзәрул бәй'a ди. Эй мөэминнәр, эй ышанучылар! Әгәр дә җомга көнне ди, азан әйтелсә, җомгага чакырылса, фәсау илә зикрилләһи. Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә ашыгыгыз ди. Зикер итәргә. Нәрсә ул зикер җомга вакытында? Галимнәр аны намаз дип әйтәләр, кайберләре хотбә дип әйтәләр. Ягъни шушы хотбә, вәгазь сөйләү, шушында намаз уку, ул Аллаһ Тәгаләне зикер итүгә керә, ягъни искә алу, искә төшерү. Аллаһ Тәгаләне искә төшерү, зикер итү. Иң хәерле гамәл. Иң изге гамәл. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла зикруллаһи акбар". Аллаһ Тәгаләне зикер итү акбар. Нәрсә дигән сүз акбар? Менә Аллаһу акбар диябез гел намазда, азан әйткән вакытта Аллаһ иң бөек. Аллаһыны искә алу иң зурысы, бөтен нәрсәдән зуррак. Аллаһны искә алу. Шушы Аллаһ Тәгаләне искә алу сезнең өчен иң хәерледер. Зәликум хайрул ләкум ин кунтум тәгъләмун. Әгәр сез белсәгез, бу сезнең өчен иң хәерлесе ди. Ә инде җәмәгать җомга беткәннән соң нәрсә эшләргә куша? Без бит җәмәгать, без монардан гыйбрәт алырга, без үрнәк алырга тиешлебез. Һәм без шуннан соң ахырдан уйлап карыйк. Без Аллаһ Тәгаләне зикр итәбезме, юкмы? فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Намаз укылып тәмам булса, таралыгыз дөньяга, кем кая, һәм Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтләреннән файдаланыгыз, кәсеп итегез, ди. Ләкин нәрсә дип әйтә тагын? Вазкуруллаһа кәсиран. Шушы дөнья көткән вакытларыгызда, йөрегән вакытларыгызда, кәсеп иткән вакытларыгызда Аллаһы Тәгаләне ди, ничек нәрсә эшләгез ди? Күп искә алыгыз ди. Менә без моның белән гамәл кылабызмы? Без күпме Аллаһы Тәгаләне бүген искә алдык? Ничә тапкыр әйттек, без ишеткән, белгән, яттан белә торган ике сүзне, телебезгә җиңел булган, мизанда авыр булган, Аллаһы Тәгаләгә бик сөекле булган ике сүз. Субханаллаһи ва бихамди. Кайбер кеше әйтә җәмәгать, Эй, хәзрәт, ул зикерләр бик күп. Аны мин ятларга, ятлап бетерә алмыйм, хәтерем начар, ди. Кем ятлый алмый Субханаллаһи ва бихамдихи дигән сүз? Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, кем дә кем көн саен ди, көнне ди, шушы көнне ди, бер көнгә ди, 100 тапкыр ди, 100 Субханаллаһи ва бихамдихи дип әйтсә, Аллаһ Тәгаләне мактап, Аның када гөнаһлары кичерелер, ди, диңгездәге күбекләр хәтле булса да. Диңгездә күпме күбек бар? Пена. Дулкынланган саен чыга. Шушы дулкында, дулкыннардан килеп чыга торган күбек хәтле булса да, Субханаллаһи ва бихамди. Ләкин без җәмәгать хәтеребезгә төшерәбезме, юкмы Аллаһ Тәгаләне искә алырга кирәк икәнлекне? Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вазкуруллаһа кәсиран". Кәсиран дигән сүз күп ди. Әз генә шушында искә алыгыз да бетте дими. Вазкуруллаһа кәсиран, күп искә алыгыз ди. Ахырдан нәрсә ди? Ләгалләкум туфлихун. Сезнең бәхетегез шул ди. Сезнең бәхетегез, сезнең бәхетле булуыгыз, котылуыгыз, тормышыгызның бәрәкәте ул зикердә. Сезнең бәхетегез шул. Шаять ки, бәлки сез бәхетлеләрдән булырсыз, уңышка ирешерсез ди. Кемгә җәмәгать уңыш кирәкми? Шушындый Аллаһ Тәгаләнең кызыктыра торган сүзләреннән соң. Ләкин без чыннан да без гафил. Гафил кем ул? Битараф. Без аны беләбез. Ләкин безнең телебездә җәмәгать гел очрашкан вакытларыбызда да күбрәк дөнья сүзе, Аллаһ сүзе керми сөйләшкән вакытларыбызда да. Үзебез генә булган вакытларыбызда да Аллаһ Тәгаләне зикер итәсе урынга Кулларыбызда телефон һәм бер-беребезгә, җәмәгать, WhatsApp аша кем нәрсә җибәрә, шуның белән җибәрүне мәшгуль. Әллә нәрсәләр килә кайвакытта. Тегесе, тегесе җибәрә, бусы җибәрә, ул бөтен дөньяны әйләнеп чыга җәмәгать. Ә зикер кайда? Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Галимнәр әйтәр, имам Әш-Шатиби әйтә, җәмәгать, имам Әш-Шатиби әйтә, зикер итү ди, Аллаһ Тәгаләне зикер итү, ул йөрәкне сугара торган су ди. Гөлләргә су сипкән шикелле, йөрәгебезне җанландыра торган, йөрәгебезне терелтә торган, иман белән, нур белән тутыра торган әйбер зикер. Аллаһ Тәгалә Коръәндә монафикларны иң әшәке кешеләр җәмәгать монафиклар дигән вакытта белик иң әшәкеләр. Монафик. Ике йөзле ул. Кәферне кәфер икәнлеген белеп була, мөселманны мөселман икәнлеген белеп була, ә болар яшерәләр үзләренең көферлекләрен. Ләкин җәмәгать алар Җәһәннәмнең иң астында булалар. Кәферләр яна җәһәннәмдә. Кәферләр. Аста монафиклар. Монафиклар турында әйтә Аллаһ Тәгалә: "Ва иза каму иля салати каму кусала". Алар ди намазга ди басалар ди ялкау килеш ди. Рәхәтләнеп түгел, Рәхәтләнеп намазны көтмиләр, рәхәтләнеп намазга басмыйлар. Күсәлә, ялкау. Тагы нинди сыйфатлары бар? Ни өчен алар шундый ялкау икәнлекләрен әйтә? Вәлә язкурун Аллаһа илля калилә. Вәлә язкурун Аллаһа илля калилә. Аллаһ Тәгаләне бик аз искә алалар ди. Зикер итмиләр Аллаһ Тәгаләне бик аз гына ди. Күрәбез, җәмәгать, монафиклар да Аллаһ Тәгаләне зикер итә икән. Аллаһ Тәгаләне алар да искә ала. Ләкин мөселманнар белән аермасы нәрсәдә аларның? Монафиклар әз зикер итәләр, мөселманнар күп зикер итәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману", эй мөмин мөселманнар, "Узкуруллаһа зикран кәсира". Аллаһ Тәгаләне күп искә алыгыз ди. Ничек күп искә алып? Иртәнге зикерләр бар, кичке зикерләр бар. Менә бу субханаллаһи ва бихамдихи бар. Мәчеткә кергәндә, чыкканда кылына торган догалар, зикерләр бар. Өйгә кергәндә, чыкканда, җәмәгать, уйлап карыйк, кимчелекләребез шундый зур, күпме дога, күпме зикер беләбез. Белгән очракта кылабызмы шушы зикерләрне? Ләкин җәмәгать, кимчелегебез шундый зур, Аллаһ Тәгаләне бик каты авырлыкка төшкән вакытта гына искә алабыз. Аллаһ Тәгалә зикер кылыгыз ди, күп зикер итегез ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең кызы Фатима анардан ярдәм сорап, әтисеннән ярдәм сорап, хезмәтче сорап килгәч, служанка, берәр служанка кирәк өйгә. Өй эшләре шундый авыр, куллары сөялләнеп беткән. Шуңа арыган, талчыккан. Пәйгамбәребезнең кызы хезмәтче сорый әтисеннән. Хезмәтчегә караганда хәерлерәк әйбер өйрәтимме ди пәйгамбәребез әйтә. Хезмәтчегә караганда Аллаһ Тәгаләнең ярдәме килә шул вакытта. Түшәкләренә килеп утыра. Гали утыра, кияве, кызы утыра. Өйрәтимме ди, хезмәтчегә караганда ди, сезгә ди хәерлерәк була торган әйберне. Йоклар алдыннан түшәгегезгә яткач, утыргач, Субханаллаһ дип 33 тапкыр әйт. Әлхәмдулилләһ дип 33 тапкыр әйт. 34 тапкыр Аллаһу Әкбәр дип әйтте. Бу сезнең өчен ди. Хезмәтчегә караганда хәерлерәк ди. Зикер, җәмәгать, йокларга ятар алдыннан шушы зикерне әйт. Аллаһ Тәгалә китерә бәрәкәт, уңыш. Көтелмәгән җирләрдән ярдәм бирә. Бер сәхабә Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва сәлләм сорый. Эй Аллаһ илчесе, ислам динендәге әмерләр ди, шәригать законнары ди, күбәйде ди, ягъни йөкләмәләр. Йөкләмәләр кешенең өстенә йөкләнгән намаз, ураза, садака, зәкят, хаҗ һәм башкалар. Йөкләнде ди, күп ди алар ди. Эй Аллаһ илчесе ди. Миңа өйрәт әле ди. Иң яхшысы турында. Шушы әйбергә ди син өйрәтсәң ябышыр идем ди. Ягъни иң яхшысы. Шушы әйбергә ди, әгәр дә ишарә кылсаң, әйтсәң ди, шушы әйберне эшләр идем дигәч, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Ла язалу лисанука ратбан мин зикрилләһ. Аллаһ Тәгаләне искә алу белән телең гел юеш торсын ди. Кипмәсен. Гел Аллаһны искә ал. Машинаңа утырдың, җәмәгать. Машинаңа утырдың. Әйт зикер, беркем дә сиңа комачауламый. Каядыр барасың, әйт зикер. Әйт шушыны субханаллаһи ва бихамдихи. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә бер кеше ди, төнлә ди уянып китсә ди, буламы кайвакытта җәмәгать төнлә уянып китү? Йокысызлык. Йоклап китеп булмый. Мән тәгарра минәл ләйли. Бер кеше йокысызлыктан ди, уянып китсә ди, шул вакытта ди, Ла илаһа иллаллаһ, вахдаху ла шәрика ла, лахул мулку ва лахул хамду, Ва хуа аля кулли шәйин кадир. Без моны беләбез. Аннары соң әйтсә ди, Әлхәмдүлилләһ, вә субханаллаһ, вә ла илаһә иллаллаһ валлаһу әкбәр, вә ла хәүлә вә ла куввәтә илля билләһ, дип әйтсә ди, аннары соң Аллаһуммә гфирли, эй Раббым, мине гафу ит, дип әйтсә ди, яки кулын күтәреп дога кылса ди, эй Раббым, гафу ит, дип әйтеп, һәм хаҗәтен сораса ди, илля стуҗибә ләһу, Аллаһ Тәгалә һичшиксез анарга җавап бирер ди. Бу җәмәгать әле тәһарәтсез, уянган тәһарәте юк, бер нәрсә. Ләкин зикер кыл. Аллаһ Тәгаләне гел зикер итәргә була. Тәһарәтсез дә. Әгәр дә инде шушы уянудан тәһарәт алып ике рәкәгать намаз укыса ди, ул кешенең ди Аллаһ Тәгалә шушы намазын кабул итә. Ә кабул итсә нәрсә? Бәрәкәт, уңыш догасын кабул итте. Дога кылды, намаз укыды. Аллаһ Тәгалә хаҗәтләрен кабул итте. Нәрсә аркасында? Зикер аркасында, җәмәгать. Зикер кылуны гадәткә кертергә кирәк, күп зикер итүне. Аннары Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Кем дә кем Әгәр дә, ди, төнлә, ди, уянса, ди, ике рәкәгать намаз укыса, төнлә ике рәкәгать намаз укыса һәм хатынын уятса, ди, һәм икәүләп намаз укысалар, ирле хатынлы икәү намаз укысалар, ди, кутибә минәз-закирин Аллаһ кәсиран вәз-закират. Аллаһ Тәгаләне күп искә алучы ирләр һәм хатыннар җөмләсеннән булырлар, ди. Аллаһ Тәгаләне күп искә алучылар арасында булырлар, ди, әгәр дә төнлә торып, бер-берләрен уятып, намаз укысалар, ике рәкәгать, төнлә, иртәнге намазга хәтле. Менә бу Аллаһны зикер итү. Аллаһны зикер итү калебләрне сугара торган, иман нуры белән тутыра торган, бәрәкәтләрне, уңышларны, көтелмәгән җирләрдән сәгадәт, бәхетләрне китерә торган әйбер. Чөнки Аллаһ Тәгаләне зикер итү сәбәпле Аллаһ Тәгалә безне зикер итә. Фәзкуруни, мине искә алыгыз, әзкуркум, мин сезне искә алырмын. Ә Аллаһ Тәгалә искә алса безне, кем безгә каршы тора ала? Кем безне җиңә алса, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безнең белән булса? Шуның өчен җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бәхетле булу юлларын өйрәтте. Аллаһ Тәгаләне зикр итик. Аллаһыны зикер итү иң хәерле изге гамәлләрдән. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шушы гыйбадәттә бер-берләребезне уздырган хәлебездә Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына ирешү өчен аны күп искә алып, Дөнья көткән вакытларыбызда зикер кылып яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе насыйп кылса иде, ярдәм бирсә иде. Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху һувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сахабаларына сорау бирә. Әлә унаббиукум би хайри әгъмаликум. Сезгә хәбәр итимме? Бик мөһим бер әйбер хакында. Бик важный, бик мөһим булган әйбер хакында. Хәбәр биримме, әйтимме ди. Би хайри әгъмаликум. Иң хәерле гамәл хакында. Иң хәерлесе. Һәм әйтә, болай гына әйтеп калдырмый. Вә әзкәһә гиндә мәликикум ди. Сезнең хуҗагыз Аллаһ Тәгалә каршысында сезне иң каты, иң нык пакълый торган, пакълый торган, чистарта торган әйбер турында хәбәр итимме? Вә арфагиһа гиндә фи дәрәҗәтикум. Сезнең дәрәҗәләрегезне күтәрә торган әйбер хакында хәбәр биримме? Әле бетмәде, җәмәгать. Беренчесе иң хәерле гамәл. Иң каты чистарта торган чистарткан җәмәгать Аллаһ Тәгаләгә якын буласың. Хаҗәтләреңне үти торган була Аллаһ Тәгалә. Бәрәкәт уңышларга ирештерә торган була. Дәрәҗәләрегезне күтәрә торган әйбер турында әйтимме, ди. Ва хайри лакум мин ан тунфику әз-захаба вәл-фидда. Алтын белән көмешне садака итеп бирүгә караганда хәерлерәк булган әйбер турында хәбәр биримме, ди. Алтын һәм көмеш. Карагыз, нинди зур изгелекләр. Вә мин ән тәлкау гадувакум. Дошманыгыз белән йөзгә-йөз очрашуга караганда хәерлерәк булган әйберне әйтимме, ди. Дошман белән күзгә-күз очрашасың сугыш кырында. Вә тадрибу әгънакахум. Һәм сез аларга, ди, кылычларыгыз белән сугасыз, ди. Вә ядрибу әгънакакум. Һәм алар сезгә, ди, сугалар, ди, кылычлары белән, ди. Монарга караганда хәерлерәк булган әйбер турында әйтимме сезгә, ди. Сорау. Нинди зур өстенлекләр? Сәхабәләр әйтәләр, Бәлә, я Расулаллаһ, эй Аллаһ илчесе, әлбәттә хәбәр бир. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кыска гына иттереп әйтә. Нәрсә ул? Зикруллаһ. Аллаһны искә алу. Менә җәмәгать, без күпме көн саен күпме кимчелек китерәбез икән үзебезгә Аллаһны искә алма, алмаган хәлебездә. Аллаһ Тәгаләне искә алу безнең Аллаһ Тәгаләгә якынаюыбызга сәбәп була. Муса галәйһиссәлам Аллаһ Тәгалә аны Фиргаун янына җибәргән вакытта ничек дип әйтте? Эй Раббым, минем күңелемне киңәйт, диде иң беренче догасы. Һәм ахырдан әйтте: Кәй нусаббихака кәсира ва назкурака кәсира. Сине күп мактап тәсбих әйтер идем һәм күп итеп сине зикер итеп искә алыр идем, ди. Шуның өчен, ди, минем күңелемне киңәйт, ди. Җәмәгать, әгәр дә адәм баласы Аллаһыны искә алмый икән, аның күңеленең тарлыгын күрсәтә. Күңеле тар икән, җәмәгать. Аллаһыны зикер итүләребез шушы җомга көннәрендә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне искә алып аңа салават әйтүләребез, иртәләрен һәм кичләрен зикер кылуларыбыз, ул зикерләр күп. Шушы зикерләребезне Аллаһ субханаһу ва тәгалә кабуллардан кылса иде. Һәм Аллаһ Тәгаләгә якыннардан булсак иде. Калебләребезне йомшак кылса иде Аллаһ Раббыбыз. Күкрәкләребезне, калебләребезне иман нуры белән киңәйтеп, дөньяларыбызны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тормышларыбызны, дөньяларыбызны, илләребезне, көннәребезне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә имин кылса иде. Бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән, яман күрәчәкләрдән, Бозымнардан, сихырлардан, күз тиюләрдән Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безләрне Үзен күп искә алу, зикер кылу нәтиҗәсендә сакласа иде һәм дөнья һәм ахирәт бәхетле кылса иде. Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән-нәби. Йә әййүһәлләзинә әмәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимән кәсира. Аллаһуммә салли галә Мухәммәдин вә галә али Мухәммәд. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.